Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 13 dekabr, seyşembe. Мен Әззақ Мәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. Бүген 13 декабрь көне Россиянең күп кенә регионнарында аюлар көнен билгеләп үтәләр. Аюлар элегелектән Россиядә изге хайваннар булып саналган. Бүген исә аю илебезнең символы булып тора. Нәкъ бүгеннән башлап аюлар кышкы йокыга китә. 1971 елның 13 декабрендә «Джентльмены удачи» нәфис фильмы зур экраннарга чыга. Тәнкыйтьчеләр ягыннан салкынлык белән каршы алынган фильмны тамашачы тиз арада үз итә. 70-нче еллар башында прокатка чыккан кинолар арасында «Джентльмены удачи» фильмы караулар буенча беренче урынга чыга. Аны 75 миллион кеше карый. Ел тәрбиячесе шәһәр күләм бәйгесенең сайлап алу турлары башланып китте. Ачылыш тантанасы Казан шәһәренең Алтын хыял балалар бакчасында узды. Бүгенге көн тәрбиячесе алдына нинди таләпләр куела? Бу сорауга җавап эзләп без әлеге балалар бакчасына юл тоттык. Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Шәһәребезнең Алтын хыял балалар бакчасы иң зурлардан санала. Биредә 18 төркемдә 360 бала тәрбия ала. Балалар бакчасының ачылуына бар 2 генә ел булса да, аның даны инде әтиянләр арасында таралган. Алтын хыялга нарасыларын йөртергә күпләр хыяллана. Моның сире зур, матур, яңа булу белән генә түгел, ә бәлки беренче чиратта балаларга карата булган мөнәсәбәттәдер мөгаен. Бакчаның исемен дә хезмәткәрләр үзләре уйлап тапкан. Килеп, менә бу масштабны күргәч, бик зур балалар бакчасы бит 18 төркем күрдек тә, бу бит хыял дидек. Хыял. Менә шуннан инде безнең төзүче компаниябыз Алтын клуб төзеде һәм аларның теләге булды инде, әйдәгез хыялга алтын сүзен дә кушыйк әле дип. Шуның белән барлыкка килде безнең менә шушы алтын хыялыбыз. Тәрбияче ала хезмәт. Авырда, күңелледә, әни кебек юата, ул күтәрә күңелнәдә. Биредә эшләүче 70 хезмәткәрнең барысы да һәр баланы белеп, танып, һәрберсенә исеме белән дәшә. Балалар бакчасында булган күңелне эретерлек җылылык әллә кайдан тоелып тора. Нәниләрнең кичкенә тормышының күп өлеше балалар бакчасында уза. Шуңа да тәрбияче алдында үтә дә зур җаваплылык тора. Баланың киләчәге дә ата-аналар белән бер рәттән тәрбиячедән торганын биредә бик яхшы аңлыйлар. Шын тәрбияче булыр өчен күпме белергә кирәк икән. Бүгенге көн тәрбиячесе ул күпмедер дәрәҗәдә психолог да, артист да, укытучы да, остаз да. Иҗади шәхес булу да бик мөһим бит. Ә иң кирәкле сыйфат ул балаларны ихлас яратудыр. Иң беренче чиратта тәрбияче ул балаларны яратырга тиеш. Балаларны яраткан чиракта гына тәрбияче булып эшләп була. Үз һөнәреңне яратырга тиешсең. Һәр вакытта дагы алга үз-үзеңдә эшләргә кирәк. Бусы бик мөһим бусы дагы инде. Аннары балаларның ихтияҗларын, аларның кызыксынуларын исәпкә алып эшләргә кирәк һәр вакытта да. Әтияниләр белән дөрес эшләргә кирәк. Үз эшеңне яратырга кирәк. Алтын хыял балалар бакчасының һәрбер хезмәткәре тәҗрибәле, искиткеч тырыш. Рус һәм татар төркемнәрендә тәрбияләнүче балаларга туган телебезгә карата мәхәббәт уятуда да күп көч кертә алар. Үзләренең гимннарында булдырганнар. Аны биредә эшләүче нәниләргә 29 ел гомерен багышлаган Гөлнара Равиловна Гатауллина иҗат иткән.
Biz özümüz icadi, kollektivimizde bir icadi, özümde icadi işlerge tırışam, şiirler, jırlar yazan bağlar içinde. Hem elbette özümüz şunda icadi işlerge, bizim bağlarımızda bir icadi. Onlar şiirge jırga, hem büyülerge usta. Kireçekte de kirek bulaşak. Çünkü bağlarımız üsüp kile, yalan buğunlar alışına. Her bir bağlarının da özlerinin oyunlar yardımında, onların aralaşu, tiline kübrek bilgen sayın, onlar da kızıksınında kübrek arta. Bağlar kamilleşe. Ağır iş bulsa da mene şulay birgelep tırışıp işlegeç, ballarının yanan күзләрен күргәч, bütün arılar ынтыла. Mene şuşu bütün bulgan kişibizne балаларның менә шушы алар бит күп вакытын балалар бакчасында үткәрә. Шу күңелле үтсен өчен, матур үтсен өчен, аларның балачаклары истә калырлык булсын өчен бөтен җаныбызны, тәнебезне биреп эшлибез. Алтын хыял балалар бакчасы тату зур төркем булып, көчләрен жәлләмичә, иң якты матур хыялларын тормышка ашырып, алга атлылар. Уңышлар телик аларга. Тәрбиячеләрне зурлап, хөрмәтләп башыябыз. Безнең өчен үрнәк бит. Рәхмәт сезгә диям. Жир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Бүген 13 декабрьдә халыкара скрипка көнен билгеләп үтәләр. Беренче ясалган скрипканың вакыты төгәл билгеле түгел. Якынча бу 15 гасыр ахыры яки 16 гасыр башы дип санала. Тарихка иң танылган скрипка осталары булып итальяннар Амати, Страдивари һәм Гварнери кирип калган. Аларның уен кораллары рәңгедән һәм чыршыдан эшләнгән, иң матур авазлар чыгарга уста. Антонио Страдивари зур залларны тавыш белән тутыра ала торган уникаль скрипкалар эшләп калдырган. Ул барлыгы 1000дән артык инструмент җитештергән. Шуларның 960 скрипкалар булган. 650 уен коралы бүгенге көнгә кадәр саклана. Скрипка камил музыка уен коралларының берсе. Аның формасы кеше тәненең төзелешенә ошаган. Ә скрипка тавышына коралның архитектурасы йогынты ясый. Бу җипселе инструментны эшләү өчен агачның төрле тукымнарыннан 70тән артык детальне бергә тоташтырырга кирәк. Сүз уңайыннан инструментның узак яшәвенә аны каплаган буяу да мөһим роль уйный. Гаҗәеп, еллар үткән сайын скрипка тавышы яхшырак яңгырый. Бу чыннан да шулай микән? Бу турда мин скрипкачы Дина Закировадан сорап белермен. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Дина, исәнмесез? Исәнмесез. Илаһи матур моңнар белән башланып китте безнең очрашуыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, хөрмәтләп чакырганыгыз өчен. Шундый матур көнне мин скрипкамны кочаклап, әлеге студиягә килүем белән бик бәхетлемен. Скрипка, Динәм, сезнең әнигезнең яраткан уен коралы булган. Һәм сез аның тормышын, хыялын тормышка ашырып скрипкачы булып киткәнсез. Бу шулай. Шулай дөрес, әйе. Мин моның турында күп сөйләгәнем бар инде. Чыннан да әнием музыкант иде минем, бик яхшы музыкант, укытучы кеше. Һәм хыялында скрипка иде. Ул үзе баянчы булса да, менә балалар әти-әниләрнең хыялларын чынга ашыра дигән сүз дөрес. Бүгенге көндә мин әниемнең яраткан уен коралында уйнап тормыш итәм.
Скрипка сезнең өчен бу нинди уен коралы? Менә аның турында нинди матур сүзләр әйтә аласыз? Бу инде сездән аерылгысыз сезнең дустыгыз дип аңлыйм инде мин моны, шулай бит? Чыннан да мин скрипкага көн сайын мәхәббәтемне аңлатырга риза. Чөнки чыннан да без аның белән якын дуслар. Сердәшем ул минем. Мин моңсуланганда да, сөенгәндә дә аңа мөрәҗәгать итәм, ул миңа җавап бирә. Аның үз характеры бар. Сезнең нинди? Сезнең скрипкасының характеры, холыкы нинди? Холыклы дип әйтәсем килә. Мәсәлән, минем скрипкада башка кеше уйнаса, ул инде мин аны яңадан кулыма алсам, ул миңа җавабын башкача җавап бирә. Аның инде холкы үзгәргән була. Нишләп мине кешегә бирдең дигән кебек. Алар бит тере чын. Мин үзем менә скрипкаларны сайлаганда минем өйдә электр уен коралы да бар, әмма ләкин мин үземнең менә шушы агачтан ясалган Казан мастеры Лев Певзнер ясап бирде миңа бу скрипканы 2003 елда. Мин әлеге скрипкага һаман әйләнеп кайтам һәм ул тере, ул җанлы һәм минем хезмәтемнең, минем төп максаты скрипканы татар халык уен коралы буларак кешегә белдертү. Һәм инде мин күбесенчә скрипкада татар халык көйләрен яңгыратам. Иң матур моңлы яңгыраш минемчә скрипка белән баян кушылмасы. Дуэт булганда шулай. Дуэт булганда менә татар көйләрен скрипкадан да, баяннан да моңлырак, үтемлерәк итеп халыкка, тамашачыга тапшырган уен коралы минем әле очратканым юк. Ни гаҗәп, тагын бу шундый кызыклы факт икән, татарларда элек скрипка киң таралган булган. Бу турыда менә Пушкин да язып калдырган булган. Приведи-ка, матушка, татарина скрипкою, мордвина с волынкою дип. Ләкин менә уйнаулары башка төрле булган дип укыган идем. Кыл кубыз кебек итәккә куеп уйнатырган булганнар. Менә шулай киң таралган булган икән. Кыл кубыз дигәннән сезнең дә әле күптән түгел генә шушы яңа уен коралын да уйнау үзләштергәнсез. Махсус сезнең өчен композитор Эльмира Галимова әсәрдә язган. Кыл кубыз кайсы яклар белән аерылып тора? Баштан беренче соравыгызга җавап бирәсем килә. Чыннан да татарларда скрипка борынгыдан килгән уен коралы, аларга хас булган уен коралы. Бик кызыклы факт әйтәм, безнең мөслим ягыннан бит инде мин үзем чыгышым белән әниләрнең төп йортларын яңарткан вакытта Чормадан скрипка чыкты. Безнең бабай ярминкәләрдә, әнинең бабасы ярминкәләрдә скрипка тартып йөргән. Әлеге вакыт булса, әлбәттә, әлеге уен коралы минем өчен иң кадерле булыр иде, миннән саклар идем, әмма ләкин ул вакытта аны уйламаганнар бит инде, сакланып калмаган, әмма ләкин безнең нәселдә скрипкачылар бар дип аяк терәп әйтерлек. Кыл кубызга килгәндә чыннан да минем бу кызыксынуым күптәннән инде. Мин 2009-10 елларда Айдар Файзрахманов ансамблендә эшләдем, һәм инде әлеге ансамбльдә эшләү минем өчен зур тәҗрибә булды. Сәхнә мәктәбен үттем, мин бик рәхмәтлемен Айдар абыйга, ансамбльгә бик зур сәламнарымны җибәрәм. Һәм шул вакытта мин уен кораллары белән таныша башладым, кызыксына башладым. Ансамбльдә кыл кубызга охшаган төрек уен коралы бар иде, шулай аякка тезгә куеп уйнатырган. Мин бик тиз генә үзләштердем дә һәм үземә дә шундыйны булдырырга тырыштым. Төркиядән алып кайттым. Әмма ләкин кыл кубыз уен коралы турында да ишетеп белдем. Шулай ук минем дустым Татарстанның атказанган артисты Муса Жәлил премиясе лауреаты Эльмира Галимова махсус кыл кубыз өчен минем өчен риваят язды. Чатыртау без әлеге риваятны Мирас фестивалендә зур концертлар залында симфоник оркестрына кушылып башкардык. Һәм инде бу кыл кубызның шундый зур сәхнәгә менүе, бу бит аутентик уен коралы. Зур симфоник оркестрына кушылып уйнау бу инде яңалык булды. Мин беренчеләрдән булып Татарстанда кыл кубызда шундый җитди әсәр башкардым. Шуны әйтеп үтәсем килә, мин аны февраль айында тагын кабатлаячакмын. Алла бирсә, барыгызны да чакырып калам. Инде рәхим итегез. Игълан итермен. Дина ханым, менә Камал театр оркестры сезнең төп эшегез. Бирдә инде сез оркестрга да кушылып уйный аласыз, солист буларак да үзегезне күрсәтә аласыз. Бу миңа калса бик тә отышлы. Чыннан да Камал театрында мин 2008 елдан бирле эшлим. Инде менә 15 сезоным китте. Бик яратам эшемне. Минем өчен приоритетта Камал театры. Бу безнең гаилә. Мин ирем
Татарстанның атказанган артисты Илнур Закиров. Балам да, Аллаға шүкір, сәхнәдән төшми, Камал театры спектакльләрендә катнаша, һәм инде мин оркестрда уйнавым белән бик горурланам. Оркестрда без төрле музыка башкарабыз, шулай ук классик музыкага да мөрәҗәгать итәбез. Менә мин татар көйләр белән бер рәттән классик музыкасы да уйныйм. Бу инде аерым бер таләпләр таләп итә, аерым осталык. Бик кадерле миңа оркестрда. Хәзер инде безнең анда үзгәрешләр күп булды. Яңа җитәкче килгәчтен безнең эшчәнлек күбәйде дисәм дә була. Яңа спектакльләр өстендә эшлибез. Әле күптән түгел Мөхаҗирләр спектакленә премьерасына музыка яздырдык. Бу бик җитди эш булды. Барыбыз да бик төпле карадык әлеге эшкә, бик матур гына килеп чыкты. Бүгенге көндә без яңа премьера әзерлибез. Ул да булса Камал театрының Шәрык клубында булачак премьера. Шулай ук Шәһәрнең серләре дигән ул премьерада мин махсус солист буларак катнашам, һәм инде оркестрның квартеты да роль уйный. Инде без шул спектакльләрдә катнашканда музыкант кына булып калмыйбыз, ә инде артистлар белән бер рәттә, шуннан да текстларыбыз да бар. Артистлар булып та Артиста булып, башка яктан да сезне ачалар. Бер организм булып, менә шулай яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Әйе. Күбрәк инде без менә иҗат турында сөйләшәбез бүген. Инде әз генә әйтеп киттегез, тормыш иптәшегез турында кызыгыз Зәлия. Бит әле Зәлия турында чыннан да ике талантлы кеше кушылганда талантлы бала туу мөмкин түгелдер инде менә. Шул хәле ул сезнең талантлы чыннан да искиткеч театрларда катнаша, шигырьләрдә сөйли, бии дә, җырлый да, тапшырулар да алып бара бугай әле, үлеме? Әйе. Аннары шунысын да әйтәсе килә, сез оста хуҗабикә бит әле. Кул эшләр белән шөгыльләнәсез, шигү белән дә шөгыльләнәсез, белүемчә. Дөресме бу? Дөрес. Мавыгу, мин үзем иҗат кешесе булгачтын дип әйтим инде, минем ташкын була, ташкыннар булып ала. Һәм инде әлеге мәсәлән шул ук түбәтәй ничек мин көн сайын ул эш белән шөгыльләнә алмыйм. Минем өчен илһам кирәк. Мин мәсәлән бер утыруда минем илһамым килсә, бер 3 түбәтәй ясый алам. Ә килмәсә, мин аны кулыма да тотып карамыйм. Ничектер менә минем шулай. Шун иҗатчы инде, шун иҗатчы. Шулай тегү, шигү, ашарга пешерүне көндә пешерәсең, әмма ләкин шедевр буларак тәмлешкәләрне көн сайын эшләп булмый, аңа да үзенә күрә бер иҗат илһам кирәк. Әйе. Помидорларыгыз да бик уңган бугай әле сезнең. Бакча эшләре белән шөгыльләнәсез. Аллага шөкер. Миннән күбесе сорый, ничек җитешәсез дип. Әйе. Мин бер җавабым бар. Мин теге ничек җитешим микән дип уйламыйм. Ничектер ул башыңда төгәл бөтен нәрсәдә үз урынында булса, минемчә җитешеп була. Паникага бирелмәскә кирәк, бары тик аяк акыл белән, иман белән эшләсәң, бисмиллahны әйтеп, инде бар да яхшы була. Өлгер алмаган җиргә юк дип әйтә белергә дә кирәк. Менә бүген мин сезгә килдем, һәм мин килүем белән бик бәхетле. Менә насыйбым шул. Әлеге студияда утырып сезнең белән турыдан-туры эфирда күрешә алуым. Тамашачыларга насыйпмы тагын сездән бик матур бер күңелләрне тагы да күтәреп җибәрер өчен бер ки ишту, Динә. Әлбәттә, бик теләп халыкчан сез сорадыгыз, элек скрипка ничек яңгыраган, менә мин инде элекеге яңгырашны сезгә булдырып карыйм. Бүген скрипка көне, шуңа скрипкам минем бүген моңлырак та, күңеллерәк тә уйный кебек. Котлыйм сине. Коллегалар. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Мин бер кайчан да кешеләргә юк димим. Һәрвакыт әйе дип җавап бирәм дип биргәнсез шундый бер интервьюда мин укыган идем. Рәхмәт, шулай ук чакыруыбызны кабул итеп алганыгыз өчен, килгәнегез өчен, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без сезгә бары тик уңышлар гына телибез. Сез шул хәлек тыйнак, мин сезгә очрашу алдыннан әйткән идем, бүгенге көндә сез иң таныган скрипкачыларның берсе. Юк инде, мин андый түгел дип миңа җавап кайтардыгыз. Һич югында юк дип әйттегез әле менә бер тапкыр булса да. Көнегез матур үтсен. Саубулашабыз шушы урында сезнең белән матур көннәр теләп. Рәхмәт сезгә. Бүгенге менәшләр, мин Илза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубулашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.